Альхамдулиллахи роббил аламин. Уку юлы башланды. Инде Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтүенчә, Аллаһ субхана ва тааля бер колына әгәр дә изгелек, бәхет, яхшылык теләсә, аңа дин аңлаешын бирә, динне аңларга насыйп итә. Барыбызга да шушы ел дәверендә укый торган дәресләрдә динне дөрес иттереп аңларга насыйп әйләсен һәм шушы белемнәрне, шушы аңлаешны тормышка ашырырга насыйп әйләсен Раббыз Аллаһ. Безнең белән һәм Абу Джахил, Абу Суфьян, Валид бин Мугира һәм башка төрле шуның Мәккә мушрикләре, Мәккә курайшлары арасында нинди аермасы бар бу китапка карата? Без бүген иншалла сезнең белән ике аят укырбыз, бер хадис һәм шушы сорауга җавап алырга тырышырбыз иншалла. Инде иң беренче фикер бөтенебезнең килә иман белән. Иман белән. Алар иман китермәгәннәр ул китапка, без китердек. Беренче фикер шундый. Ләкин әгәр дә искә төшерсәгез, Валид бин Мугыйрадан сорадылар, нәрсә уйлыйсың Курани Кәрим турында? Валид бин Мугыйра була Мәккәнең иң көчле шагыйрь. Мәккәнең иң көчле шагыйре була. Ягъни бүгенге тел белән әйткәндә, Мәккәнең Пушкин, Тукай. Ягъни зур шагыйрь була. Һәм аннан сорыйлар, син нәрсә уйлыйсың бу китап турында? Һәм Валид бин Мугира барып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямны тыңлап алып, тыңлаганнан соң таң калып кайта да әйтә, беләсезме ни? Мухаммад сөйләгән сүзләрендә шул кадәр ди ләззәт бар, шул кадәр шикәр бар. Аның астында йомшаклык, ул шул кадәр яхшы, аның ул бөтен әйбердән өстен. Аның аннан да өстенрәк әйбер юк. Ул әлбәттә кеше сүзе түгел. Ләкин иман китермәде. Ягъни ул моны раслады, кеше сүзе түгел дигән сүз мөһим безгәме? Кеше сүзе түгел бу. А кемнеке алайса? А җиннәрнеке дә түгел. А алайса кемнеке? Аллаһныкы. Иман китерде, ләкин исламга кермәде. Аннан соң без әйтербез, без сезнең белән ләззәт алабыз. Курани Кәримне тыңлаган вакытта, берәр мәҗлистә, Куран мәҗлисенә киләбез, берәр хәзрәт матур иттереп укыса, утырабыз, ох, җаннарыбызга рәхәт керә. Җаннарыбызга шифа табабыз шуның белән. Җәйсә инде машинада берәр кассетаны, дискны кабызабыз да, анда матур иттереп Миншари Рашидлар һәм башка төрле карилар укыйлар. Без шуны шулкадәр ләззәтләнеп тыңлыйбыз инде, бәлки шуның белән аерылабыз. Юк, бөтенегез беләсез, Абу Җахил, исламның душманы, Абу Суфьян һәм башка төрле мушрикләр төннә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям өе янына килеп, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям төнге тахаджуд намазларын укыган вакытта болар тыңлап утырганнар. Ләззәт табып. Алар да ләззәт тапканнар. Алар да аңнаганнар, безгә караганда күбрәк аңнаганнар. Безгә караганда алар гарәп телен яхшырак белгәннәр, мәгънәләрен яхшырак аңнаганнар. Бу кешенең сүзе түгел, түгел икәнлеген яхшырак аңнаганнар. Ләззәтне безгә караганда күбрәк алганнар. Нәрсә белән аерылабыз? Алайса, Мәккә мушрикләре белән без Курани Кәримне укыган вакытта, тыңлаган вакытта нәрсә белән аерылабыз? Аллаһ Субхана ва Тааля безгә Мухаммад сүрәсендә 24 нче аятта шулай әйтә: Астайзу биллаһ, афала ятадаббарунал Куръан. Алар, алар әллә Куран турында уйламыйлармы? Әм аля кулубин акфалуха. Җәйсә инде аларның күңелләрендә, аларның йөрәкләрендә йозаклар бармы? Бу аяттан нәрсә аңлыйбыз? Ике әйберне. Беренче, Курани Кәримне без уйлана-уйлана укырга тиешбез. Әфәлә ятәдәббәрунәл Куръан. Алар әлә Куръан, алар укымыйлармы Куръан дип әйтмәде, әйме? Алар әлә Куръан Кәрим турында уйланмыйлармы? Икенчедән, Шундый кешеләр булыр, кемнең күңелләрендә йозак бар, әм аля кулубин акфалуха. Шундый кешеләр булыр, кемнең йөрәкләрдә йозак юк. Иншалла, без мусульман буларак, мусульманнар буларак сезнең белән күңелләребезне шушы йозаклардан ачып, Корани Кәрим турында уйланырга тиешбез, андагы мәгънәләрне аңларга тиешбез. Әлбәттә, ләззәт бар, җәмәгать. Әлбәттә, бу китапта шифа бар. Аллаһ субхана ва тааля безгә Сад сүрәсендә әйтә. Астаизу билләһ. Китабун анзалнаху иләйкә мубаракун. Без сез без сиңа индергән китап Ул мөбарәктер, бәрәкәтледер. Ягъни чыннан да карасаң, бу китап эчендә күпме сорауларга җавап бар. Бу китап эчендә күңелләребезгә шифа бар. Бу китап эчендә безгә хидаят туры юл бар. Бу китап эче белән без бу дөньяда Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәбез. Бәрәкәт бар шушы китапта ди. Без сезнең белән мәҗлисләргә килгән вакытта җан тынычлыгын табабыз. Әлбәттә, лиядаббару аятихи бу китапны без индердек, алар шуның аятларын мәгънәләренә төшенсеннәр өчен. Ягъни шушы аятта Аллаһ субхана ва тааля безгә Курани Кәримнең төп максатын әйтә. Сез, эй мусульманнар, син, эй Фәрид, син, эй Ахмат, син бу китап турында уйланырга тиешсең. Нәрсә монда язылган? Бу минем сүзем түгел, Аллаһ Тәгалә әйтә. Валиятазаккару улул әлбаб. Һәм акыл ияләре, күңелләре бай булган кешеләре, күңелләре якты булган кешеләре, акыллары якты булган кешеләре шуның белән үзләренә зикер тапсыннар өчен ди. Ягъни Курани Кәримнең ике максатын Аллаһ Субхана ва Тааля бу аятта ачыклады. Алар бу Курани Кәримне машинада кассетадан тыңласыннар өчен. Алар бу китапны матур иттереп, матур э, тышлыкка куй, алып, өскә куйсыннар өчен. Алар бу китапны үбеп куйсыннар өчен. Алар бу китап турында уйласыннар өчен. Төп максат. Курани Кәримнең төп максаты шушы аятта Аллаһ Субхану ва Тааля безгә ачыклады. Һәм җәмәгать Бер хадис белән тагын ачыклыйбыз, әйттек, ике аят булыр, бер хадис булыр. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ субхана ва тааляның сүзләрен безгә тапшыра. Мән шалаху ам мән шалахул Кур'ану ан зикри ва мас'алати. Кемне шушы Курани Кәрим китабы Мине зикр итүдән һәм миннән нәрсәдер сораудан мәшгуль итсә, ягъни ничек аңларга? Шундый кешеләр булыр, алар Курани Кәримне иртән дә, кичтән дә укырлар, гел шуның белән мәшгуль, гел шуның белән генә шөгыльләнәләр, хәтта Аллаһ Тәгаләне зикр итүгә дә вакыт калмый. Субханаллах, альхамдулиллах дип әйтергә вакыт калмый. Җәйсә инде Аллаһ Тәгаләдән нәрсәдер сорарга да вакыт калмый. Нәрсәдер авырта, соңрак, хәзер ни, Коранны укырга кирәк. Нәрсәдер кирәк, соңрак. Шушындый кеше булса, ди Аллаһ Тәгалә, А'тайтуху афдаля ма угтия саилин. Мин шушы кешегә сораган кешеләргә биргән әйбергә караганда күбрәк бирәчәкмен. Ягъни башкасы Курани Кәрим белән мәшгуль булмаган кеше Нәрсәдер Аллаһ Тәгаләдән сорап, сәламәтлек сорап, бәрәкәт сорап, акча сорап, бәхет сорап, башка әйберләр сорап, сораган вакытта Аллаһ Тәгалә аңа бирә сораган өчен. Һәм нәрсә әйтә Аллаһ Тәгалә? Син, кардәшем, Курани Кәрим белән мәшгуль булсаң, сиңа күбрәк бирәчәкмен. Ва фадлу кәләмилләһ аля сайрил кәләм. Һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзенең Башка сүзләр янында өстенлеге нинди? Кәфәдлилләһи галя халкыхи. Ничек Аллаһ Тәгалә үзенең мәхлуклардан өстен шикелле, шулай Аллаһ Тәгаләнең сүзе башка сүзләрдән өстен. Ягъни, мәсәлән, без сезнең белән берәр галимнең китабын укыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә минем сүзем. аның сүзе белән чагыштырганда, ничек мине Раббул Аләмин, галәмнәрнең Раббысын шушы мәхлук белән чагыштырганда, шулай ук минем сүзләремне аның сүзләре белән чагыштыру шулай була. Бернинди дә кино, бернинди дә YouTube, бернинди дә галим, бернинди дә кем булса да бу китап белән якын да тора алмый. Менә шушы китапны әгәр дә без сезнең белән шулай укысак, иншалла, шул чиракта без сезнең белән Курани Кәримнән ләззәт алган Абу Җахилдән, Курани Кәримне бу кеше сүзе түгел дип әйткән Валид бин Мугирадан аерылып торырбыз. Шул шарт белән. Ягъни, әгәр дә башкача без менә бу төшенүне кертмәсәк, әгәр дә моның турында уйланмасак, әгәр дә бу сүзләрне болай өстен күрмәсәк, без андый дәрәҗәгә җитмибез, ягъни шушы Мәккә мушрикләре кебек кенә булабыз, Алла сакласын. Җәмәгать, ахырында безгә сезнең белән Курани Кәримне яхшырак укыр өчен бер борынгы бер галим Абу Хамид Мухаммад Абу Хамид аль-Азали исемле галим, борынгы галим, ул безгә җиде кагыйдә калдырды, ничек Курани Кәримне дөрес иттереп укырга. Җиде кагыйдә. Бу теге фикх кагыйдәләре түгел. Ягъни, мәсәлән, без сезнең белән тәһарәтсез Куранны укымыйбыз. Курани Кәримне укыган вакытта тәҗвид белән укыйбыз һәм башка, әйме? Бу кагыйдәләр түгел. Күбрәк шушы китаптан файда алыр өчен шушы җиде кагыйдәне калдырды безгә Абу Хамид Аль-Газали. Җәмәгать, җиде бик күп булыр, барыбер истә калмас, мин боларны өчкә калдырдым. Ягъни кайберләре берләштереп, кемгә кызык булса, минем янына килерсез, мин сезгә китапны бирермен, шул китаптан үзегез карарсыз, җәйсә инде интернеттан шушы җиде кагыйдәне үзегез карасагыз, иншалла, безнең сезнең белән Курани Кәримне уку дөрес була. Өч кагыйдәне калдырдык. Өч. Беренче кагыйдә. Беренче кагыйдә. Курани Кәримне ачкан вакытта бу кемнең сүзе? Бу кемнең сүзе? Беренче. Аның биеклеге. Без шуның турында уйланып китәргә тиешбез. Беренче. Аллаһ Тәгаләнең бөеклеге турында. Бөтен галәмнәрне бар иткән затның сүзе. Икенчедән, шунда ук бу сүзне Аллаһ Тәгалә безгә мәрхәмәт буларак, мәрхәмәт буларак аңлаешлы иттереп безгә бирде. Ничек? Мәсәлән, бөтенегез менә монда утыра торган кеше 100%, менә монда утыра торган кеше 100%. Әгәр дә теләсәгез, Курани Кәримне гарәп телен өйрәнеп укый аласыз. Инде һич югында тәрҗемәсен русчага, татарчага, таҗикчага укый аласыз. Ләкин 100% без аны укый алабыз. Әйтик, мәсәлән, берәр нинди майяларның китапларын безгә бирсәләр, без карыйбыз, нинди акыллы әйберләр язылган, ләкин укый алмыйбыз. Нәрсә язылган белмибез. Гарәп телен өйрәнергә була бүгенге көндә. Кем булса да гарәп телен өйрәнә ала. Кеше телендә, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Субхану ва Тәгалә галәмнәрне бар иткән зат, әлбәттә, гарәп телендә Әлбәттә, бөтен телләрне белә, әйме? Ләкин аның теле, үзенең Аллаһ Тәгаләнең теле башка икенче төрле. Мәсәлән, без сезнең белән беләбез, дельфиннар сөйләшәләр, әйме? Дельфиннар бер-берсе белән сөйләшәләр. Без аларны аңлый алабызмы? Юк. Тырышсак аңлый алабызмы? Юк. Укысак аңлый алабызмы? Юк. Берничек тә дельфиннарның, китларның телләрен кеше өйрәнә алмый. Ләкин Аллаһ Тәгалә безгә биргән шушы китапны үзенең мәрхәмәте белән без аңлый алабыз. Бер булды бу. Икенче. Бу китап миңа бирелгән. Ягъни Курани Карим шундый китап ки, Могҗизави. Ул бөтен кешеләргә, гарәпләргә дә, татарларга да, русларга да, таджикларга да, зурларга да, бәләкәйләргә дә, Бөтен-бөтен кешеләргә һәрберсенә үз телендә бирелгән. Ягъни һәрбер кеше үз аңлаешы белән аны укый ала. Ягъни хәтта шулай булырга мөмкин, җәмәгать, мин бер аятны укыйм, быел укыдым, бер төрле аңладым, 10 елдан соң укыдым, шул ук аятны икенче төрле аңладым. Чөнки минем эчке дөньям үзгәрде. Һәрбер кешегә язылган китап һәм бөтен кешеләр моны аңлыйлар. Раббым миңа язды. Минем белән сөйләшә. Менә без монда 200 кеше утырабыз, әйме? Так. Менә боларга бөтенесенә яздым, ә менә моңа и моңа юк. Боларга язылмаган. Боларга Курани Кәрим юк Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә болар белән сөйләшми. Мөмкинме? Мөмкин түгел. Һәрбер кешегә, ягъни шәхси миңа язылган, минем белән Аллаһ Тәгалә сөйләшә бу китап аша. Ике. Һәм өченчесе, менә бүгенге тема инде, әйме? Без бу китапны Аллаһ Тәгалә биргән, аны үбеп, каядыр өскә куеп, хөрмәт итеп кую түгел. Аллаһ Тәгалә монда нәрсә әйтергә миңа теләгән микән? Моның өстендә тырышырга тиешбез. Ягъни тырышлык куерга тиешбез һәм безнең белән аңлаеш арасында булган бөтен әйберләрне ташлап бетерергә кирәк. Мәсәлән, без укый башладык та, монда башка фикер килә. Минем эштә анда нәрсә микән, минем теге әйбер ничек микән, бу ничек микән? Без нәрсә әйтәбез? Так, син миңа кирәк түгел, мин хәзер Аллаһның китабын укыйм. Алабыз. Хәтта җәмәгать. Шушы Абу Хамид Аль-Газали нәрсә әйтә? Хәтта тәҗвид кагыйдәләре синең белән аңлаеш арасында торырга мөмкин. Ничек? Ягъни кеше тәҗвидкә бирелеп, карале, мин бу хәрефне дөрес укыдым микән, мин монда дөрес мәтне суздым микән, да кагыйдә дөрес булды микән, фәлән шулай уйланган вакытта мәгънәсеннән җырак китәргә мөмкин. Шуның өчен беренчел бу китапның аңлаеш Икенчел тәҗвид. Әлбәттә, тәҗвид белән укырга тиеш. Әлбәттә. Ләкин тәҗвид ул тәҗвид, матур тавыш, Миншари Рашидлар анда, әйме? Судейслар, башка төрле карилар, алар бөтенесе матурлаткычлар. Өстәмә, ләкин алар беренче урында түгел, беренче урында бу китапның мәгънәсе. Әгәр дә шулай укысак, кемнән Нинди мәрхәмәт белән бирелгән миңа шәхсән һәм моның бу китапның иң мөһим булган әйбер, иң мөһим булган әйбер мәгънәсе дип укысак, иншалла без сезнең белән шушы уку юлында дәресләребездә рәхим итегез, Безнең мәчеткә дәресләргә килегез, башка мәчетләргә. Иншалла, без сезнең белән бу китапның серләрен ачыкларбыз. Аллаһ Тәгалә барыбыздан да разый булсын, Аллаһ Тәгалә барыбызны да яратсын, барыбызны да шушы дөньяда яшәгән вакытта бу китап әһелләреннән кылсын. Барыбызга да шушы дөньядан киткән вакытта соңгы сүзләребез Курани Кәрим сүзләре, әшһәдү әллә илаһә илляллаһ сүзләре булсын. Аллаһның хузурына ирешергә насыйп әйләсен барыбызга да.